түгел, стилны күтәреп тә куярга кирәк әле. Как надо сказать? По-татарски знаешь? Нет. Америкада түгел. О, молодец, все, молодец. Һәр берегез үзегезнең теләкләрегезне, уй фикерләрегезне шушы дәфтәребезгә язып куярга тиеш булырсыз. Һәр берегез дә. Һәм инде безнең яшь кәләш белән кияүебез шуларны укып, ләззәтләнеп әлбәттә инде беренче елларында бер ел узгач, 25 ел узгач, 50 ел узгач һәрберсен истәлек итеп кабул итеп, сезнең теләкләрегезне укып утырырлар дигән. Иң изге теләкләр белән тәүфиклы әти-әниләрегез, сексуальный туганнарыгыз, сансыз дусларыгыз, бәхетле булыгыз. Такие уши. Меня ушатали. Biz yaşlıktan gideriz. Yaşlı gelinden gitsek de zırlam gömer ideriz. Yaşlı gelinden gitsek de zırlam gömer ideriz. Yaşlı gömer ideriz. Biz yaşlıktan gideriz. Yaşlı gelinden gitsek de zırlam gömer ideriz. Yaşlı gelinden gitsek de zırlam gömer ideriz. Yaşlı gelinden